Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген безнең студиябездә кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Сахабиева. Әле генә зур юллардан кайттыгыз. Италияда андагы җыелган милләттәшләребез һәм башка милләтләр алдында татар җырын, татар моңын яңгыратып кайттыгыз. Менә нинди фестиваль булды ул? Әйдә сөйләшүнән башлап китик әле. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бу көтмәгәндәрәк булды. Хәбәр иткәннәр безнең культура министрлыгына Рим шәһәрендә, Италияның баш каласында беренче мәртәбә бөек шагыйрыбыз татар шагыйры Габдулла Тукайга багышланган фестиваль узачак дип махсус минем фамилияны күрсәткәннәр инде. Бәлки ишеткәннәрдер ничектер миндә Тукай программасы зурлыгын. Һәм баянчы Ил Нурганиев, мин аның белән күбрәк эшлим соңгы елларда, без Казаннан икәү бардык. Уфа шәһәреннән Гүзәл Габидуллина, Самар шәһәреннән консерватория тәмамлаучы Динара исемле кыз. Монда инде Тукайның иҗатын күрсәтү, аның аңлату бөеклеген күрсәтергә тырышу, аның иҗатын без җырлар аша, шигырьләре аша, Илнур белән без инде әлбәттә безнең өстә булды, без җаваплы булдык моның өчен. Гүзәл безнең Уфадан килгән кызыбыз бик матур итеп, бик матур тавышы белән татар композиторларының әсәрләрен башкарды. Самарадан килгән Динара шулай ук Яхин әсәрләрен башкарды һәм арилар җырлады. Залда башлыча итальян халкы иде һәм төрле шәһәрләрдә яшәгән татарлар ишетеп, җылы-җылы дигәндә ишетеп, менә шулай төрле шәһәрләрдән килгән татарлар да бар иде. Римнең үзеннән дә яшәүчеләр бар иде. Ә башлыча без Италия халкына җырладык, итальяннарга, татарча. Зөһрәбе, ничек кабул иттеләр менә татар җырын, татар моңын? Мин инде шок каттым, ничек кабул итәрләр дип. Мин уйлаган идем башта татарларга җырлыйм дип. Ул булып чыкты башлыча итальян халкына. Татар телен аңламыйлар, ничек кабул итәрләр микән дип уйладым, шундый хис булды күңелдә. Һәм сайларга тырыштым инде әлбәттә бик матур көйләребезне. Безнең Тукайыбызның бит инде шигырьләре көйләргә салынып җырлана торган искиткеч шигырьләре, ул Тәфтиләү, Әллүки, Көзге җилләр, Кырлай, менә шундый озын-озын безнең борынгы көйләребезгә җырларга кушкан бит ул шигырьләрен. Менә шуларны башкардым мин. Һәм халык җырларын тагын башкардым. Тукай ул үзе бик халык җырларын ярата торган булган бит. Ул бит әйткән, нәкъ менә халкыбыз җырлары минем күңелемдә туган телебезгә карата мәхәббәтне уятты. Көчәйтте мәхәббәтемне күңелемдәге дип яза бит. Менә шулай итеп, ә шигырьләрен татар телендә укыдым, шулай ук саф татар телендә. Анда тәрҗемә барды татар теленнән рус теленә, рус теленнән Италия теленә. Һәм мин үзем инде консерваториядә Италия телен укыган буларак әзерләндем. Бераз-бераз италиянча җөмләләрдә әйткәләдем үзем. Искә төшә бит ул менә укыган вакыттан әкренләп-әкренләп хәтердә калганнар яңара бит ул. Яңара, яңара. Мин искә төшергә тырыштым шактый гына әйберне. Һәм башлап җибәргәндә соңыннан хушлашу сүземне Италия телендә әйттем. Татарчадан Италияга турыдан-туры тәрҗемә итәргә бик ярдәм итте. Анда җырчыбыз бар безнең Уфадан китеп Италия мәктәбен алган бик яхшы җырчы Рафис Хөснетдинов. Ул бигрәк тә яхшы булды инде минем өчен. Италия халкы белән аралашу өчен. Менә һәр бер җырны тыңдалмыйча тыңларлар. Зөһрәбе, менә безнең бит инде халкыбызның гимнына әйләнгән туган тел җыры бар. Менә туган тел җыры яңрадымы?
туган тел җыры белән тәмамладык. Туган тел җырын анда утыручы һәр бер кешегә таратканнар иде Италия телендә. Алар кушылырга тырышып, кайбер урыннарында кушылып утырдылар. Күңелләре белән җырлап утырдылар кайберләре. Менә шулай иттер, без аны барыбер бергәләп татарча башкардык. Ә татар теленең инде матурлыгын аңлату өчен әлбәттә саф татар телендә шигырьләр уку кирәк иде. Мин шигырьләр укыдым. Таян Аллага, ана догасы, сөй гомерне, сөй халыкны. Менә шундый шигырьләр, аның шигырьләрен күп кенә беләм мин. Соңыннан инде бик күп рәхмәтләр әйттеләр килеп, бик күп рәхмәтләр әйттеләр. Телнең матурлыгына бик игътибар иткәннәр. Шул кадәр ул миңа зур шатлык булды. Татар теле бик матур икән, бик аңлаешлы, ачык, җырлап тора торган тел икән дип әйттеләр. Менә миңа Рафис турдан-туры тәрҗемә әйтә, мин татарча әйтәм, алар итальянча миңа әйтәләр. Халык, җыелган халык. Шуннан һәм көйләребезгә бик сокланганнар. Шундый бай көйләр, импровизация дип әйтәләр инде алар. Безнең бизәлешләрне, мелизматикаларны башкару осталыгы кирәк бу көйләрне башкарырга. Бик бай икән татар халкының мәдәнияте һәм халык җырлары искиткеч икән дип менә шундый сүзләр белән зурладылар. Һәм алар шын күңелләреннән иде аларның. Ул тыела бит. Әйе, рәхмәт Зөһрә апа, менә шулай барып татар җырын, татар моңын, татар сүзен, татар шигъриятын менә Татарстаннан еракта башка милләтләргә дә җиткереп кайтканыгыз өчен. Рәхмәт студиябызга килгәнегез өчен. Әле бу беренче очрашуыгызны сезнең белән студияда, соңгысы булмаса Алла бирсә, әле безнең сөйләшү сүзләребез күп. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Һәм инде менә шушы әңгәмәбез ахырында сезнең менә халкыбызга әйтергә теләгән теләкләрегез дә күп. Шуларны да җиткерегез әле. Теләкләрем күп. Татар телебез өчен, моңыбыз өчен, без музыкаль культурабыз өчен, халкыбызның безгә ничә гасырлар буе килеп җиткән шушы искиткеч җырлары өчен мин бик горурландым. Без бер кемнән дә ким халык түгел, бер кемнән дә ким түгел. Бик горурлансам да, күңелемдә ашыну хисе бар иде. Менә башка милләтләр ничек сокланалар һәм нинди зур игътибар күрсәтәләр безнең телебезгә. Ә без үзебез ничек соң, нишлибез? Без телебезгә шушылай җитәрлек игътибар бирәбезме? Бөтен халык үз телендә сөйләшә үзара. Без алай түгел, нигә соң бу болай? Мин һәрбер халкымның һәрберсенә брендтикләп шушыны сөйләп аңлатып чыгасым килә. Һәр гаиләгә кереп аңларлар иде дип уйлыйм. Безнең телебезне дөнья күләм дәрәҗәдә күрсәтергә һәм аны белгертергә кирәк бөтен дөньяда. Һәм без аны тиеш, без аңа лаек ул телгә. Менә лаек һәм без бик бурычлыбыз аңа, бик бурычлыбыз. Менә Италия халкына мин соңыннан рәхмәт сүзләрем әйткәндә язып алган идем инде. Итальянча мин аларга әйттем. Италияны без беләбез, яратабыз, сәнгатен яратабыз, мәдәниятен яратабыз. Халыкның холкы бик яхшы, бик яраттык дип Италия Белканто опера туган ил. Ул аларның халык музыкасы шикелле. Без сезгә бүген татар халкының фольклорын, халык көйләрен алып килдек. Сез бик яхшы кабул иттегез. Безнең бөек тукайыбызның шәхесен һәм бөеклеген ихлас күңелдән таныдыгыз, аның әсәрләрен яраттыгыз, зур рәхмәт дип рәхмәтләремне әйттем. Аларның аңа да бик күңелләре булды, әлбәттә. Күңел була бит ул менә синең телеңне хөрмәт иткәч. Ал шушы Римдагы Россия Федерациясының
фән һәм мәдәният үзәге җитәкчесе Осипов Олег Витальевич шушы тантананы ачып җибәргәндә башта Италия халкы белән башлыча Италия халкы утыра татарча исәнләште. Бу безгә шул кадәр күңелле булды. Май булып ятты күңеле безгә. Аннары рус телендә исәнләште. Аннары инде Италия телендә аңлатты. Менә бүген аларга нәрсә тәкъдим ителәчәкне. Менә безнең дә шул кадәр күңелебез булды бу хәлгә. Без татар халкы әлбәттә бөтен халыкны хөрмәт итә торган халык. Үзебезне дә хөрмәт итсәк идек. Үзебезне үзебез хөрмәт итмәсәк, башкалар хөрмәт итмәячәк. Ул шулай, законны шулай аның. Әйе, шулай. Беребезне беребез хөрмәтләп, ихтирамлап, шәфкатьле булып яшәргә язсын. Әмин. Һәм һәр вакытта да онытмаска, син үз милләтеңне күрсәтәсең. Үзең аша, үзеңнең культурың аша. Һәр вакыт без үзебезгә карата хөрмәт уятырга тиешле дәрәҗәдә булырга тиешбез. Һәр барчабыз менә кем мәдәният өлкәсендә хезмәт итә бигрәк тә, кем халык арасында күбрәк йөри. Һәр даим әлбәттә тормышыбызның һәр көнендә дә шулай булырга тиешбез. Амин. Рәхмәт хәрпа. Исән сау булыгыз. Әле очрашуларыбыз дәвамлы булыр Алла бирсә. Менә Илнур Ганиевне бик яраттылар. Ул безнең бик культурага, зур культурага ия музыкантыбыз. Бик күп баян белән бер рәттән баян битендә авыр инструмент. Бик күп гармоннар алып барган иде, курай, башка безнең борынгы музыка уен коралларын аларда уйнады ул, ике чыгыш эшләде. Аны шул кадәр яхшы кабул итеп, шул кадәр нык яраттылар. Мондый сәфәрләрегез күп булсын, Алла бирсә булыр. Әлеге сез гел сәяхәттә менә халкыбызга җыр моңнарыбызны җиткереп яшәүдә Ходай Тәгалә сезгә сәламәтлек, уңышлар һәм озын гомер бирсен. Бүген безнең дөнья студиясендә кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.